Баш очымда күк бар. Табанымда туфрак. Мәңге шулай иде. Һәм бүген дә шулай. Җилкәмдәге толым, җиңемдәге кулым, карындагы улым, ирек кошы, Хомай. Күмерләнгән дала, илгә төшкән яла, даудан купкан афәт, яудан откан гадәт. Күкрәктәге сөтем, учактагы төтен, туфрак упкан каһәр, җилләр йоткан нәләт. Тамырларым белән тән береккән җирем мәңге шулай иде һәм бүген дә шулай. Кулымдагы кылыч, җанымдагы корыч, бишектәге кызым, бәхет кошы. Хомай. Һавадагы бөркет, үз-үзеннән өркеп, күзләренме чукый, чукый, йөрәгенме, беркемгә дә сөйли. Сөйли алмам инде, Ватаным да газиз, ниләр күргәнемне. Ишеткәнне ниләр, йомылмас бу җөйләр, чәчемдәге чулпы, җәйләүдәге елкы. Хөрлек бәрабәре гомерләрен биргән бабамнарның коты, бабамнарның холкы. Була алмам бүтән. Ахыргача көтәм. Күләгәм бер төшә, Төшәр ләса, Хомай. Өскә калка ташлар. Өскә калка башлар. Төпкә бата колмак. Колмак кына.